Kızның күңеленә кияүгә чыгулар. Hayır, bunысы гынах түгел. Әмма гына мынакалар. Бу кыз бик егет сайлаучан икән. Син бу кызга шундый кияү тап, үзе яхшы һәм акыллы булсын, дәрәҗәле булсын, простой булмасын, ак булсын, пак булсын, матур булсын. Һәм моны алгач бик ихласлы сөйсен. Хатыным дип һичбер каты сүз әйтеп, кафаларга батырчылык итә алмасын. Бу сыйфатларның һәммәсе кемдә табылсын. Шулай булса да, кызның ишек алдына һәр яктан шәр атлы кияүләр, кияүләр генә түгел, кияүләрнең падишаһлары да җыелалар иде. Инде нинди кияү сайларга кирәк? Кыз да шарлаттан тамаша итә. Кайсы кияү дәрәҗәдә түгел, кайсы кияү дәрәҗәдә дә медале аз. Берсенең кашы куйрак, икенчесенең борыны киңрәк, өченчесенең дәрәҗәсе дә бар. Ләкин сесендә акчасы юк. Әлхасил, матур кызның күңеленә һичберсе шамады. Бераз көннән кызның ишек алдына һәр тарафтан яучылар килә башладылар. Килсәләр дә, бу яучылар җәбик ямсыз, яки уртача гына кешеләрдән килгәннәр. Матур кыз үз-үзенә: Мин аларга хатын булачак кыз. Мин андый кияүләрне каршымнан көтү кудым. Мин андый вак-төяк кияүләрнең һич кайсына бармам. Әле мин кияүгә барырга ашыкмыйм. Миңа кызлык гомере күңелле дип сөйләнгәнлектән, бу яучылар да куылдылар. Булардан икенче яучылар ишетеп, алар да кыздан өмет өзделәр. Асла килмәс булдылар. Тик кызның тәрәзә төбеннән генә сирәк кияүләр үткәннәр иде. Шул рәвешчә бер ел үтте, 2 ел, 3 ел үтте. Кызга һичкем яучы җибәрми. Теге яучы каршылыкны имгә эзләсәң дә таба алмассың. Шулай итеп, күп еллар үткәч, безнең кызның да күзләре ачылды. Ул үзенең Ана апай, Матур апай, дустым апайларын берәм санарга башлады. Бу апайларның һәммәсе балалы хатыннар рәтеннән саналалар иде. Әмма безнең егет сайлаучы кызны бөтенләй онытканнар. Гөнаһ шомлыгына каршы Фәрифә карчыклар да килмиләр иде. Ахырда егет сайлаучы кыз картайды. Мискинә көзгегә караса, көзге дә бер дә яшермичә җирчеклана башлаган дип күрсәтә. Үзенең йолдызланган нурларын ирсез үткән гомерләр урлаган. Чәч тарый башласа, чәчтә дә берничә бөртеккә кырау төшкән. Менә һәр яктан бәлә, борынгы ут янында бөтерелгән күбәләкләр шикелле, моның тирәсендә йөргән егетләр кая киткәннәр. Бичара кыз инде нинди генә ямьсез егет күрсә дә, өметсез күзләренең кырые белән генә карый. Әмма егетнең бу кыз уенда да булмаган шикелле. Моның кыз икәнен дә белү ихтималы да юк иде. Матур кыз, һич булмаса, ахыр гомеремне ир белән үткәрим дип, агач таяк белән йөри торган 80 яшьлек бер картка куана барды. Менә егет сайлаган кызларга